бәреңini жиып алгандан соң туфракны бойтыр үшін біз куллана алабыз. Сидерат шуларның берсе ул безнең горчица. Шушы горчица орлыгын сөйдеп, biz аны ул безнең пешилеп чыгачак быелга һәм аны ягъни biz киңәш итәбез әлбәттә язга калдырырга. Язга кадәр калсын. Кар астында каланды ул. Чөнки язга чыккач без барып бакчаларны сукалыйбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки беренчедән горчицаның томырлары бик узун, алар оска кадәр китәләр, 3 метрга җитәргә мөмкиннәр һәм алар шуның белән бик нык купшыландыралар туфракны. Икенчедән, сидерат кулланган очракта шушы горчица безнең шушы инфекция, грипповый инфекция, бәшек инфекцияларын сдерживает, авыртларга каршы туфракны дәвалый, ул авыртларга каршы. Өченчедән, ул сорняки дип шүпләргә каршы, шүпләрне киметә. Менә шуңа күрә, менә шушындай горчица кебек сидерат кулланырга киңәш итәбез. Аны кайдан алырга тиеш? Безнең филиалыбызның Агропромпаркта Б29 и Б29 павильонда бар безнең менә шушы безнең филиалыбызның ноктасы дип әйтгәндә, сату ноктасы, менә шуннан алырга мөмкин буларны. Тагын бар безнең менә шул туфракны дәвалау методы буларак, тагын без препарат чыгарабыз. Триходермин дигән препарат. Күрсәтимме? Менә мондан караганда әлбәттә берәй-бер әйтми, ул менә шушындай яшькелт, монда бу на основе грибы триходермы дибез. Триходермы гүмбәчекләре асылын тәшкил итә бу препаратны. Ягъни шушы гүмбәчекләр туфракка эләккәннән соң андагы авыртуларны басып алалар. Ягъни үзләре туфрак авыртуларын киметәләр. Анда булган авыртуларны. Аны тоже сибәбез инде. Моны туфракка кертергә кирәк. Бу безнең 3 литрлы банкабызда сатыла безнең. Анда литргә ярым препарат. Аны туфракка сибәргә һәм аз гына туфракка кертергә тиеш 1-2 сантиметрга. Ягъни тырма белән дә тырмалап чыксак, ул шул җитә.